Эфирда одна информацион программасы белән Саба телевидениесе. Хәерле кич, исәнмесез. Безнең бүгенге чыгарылышта. Дөнья буйлап 500 меңнән артык, Россиядә 845 авыручы. Коронавируска каршы ныклы көрәш бара. Мәктәп укучыларының язгы каникулы хезмәт тәрбиясе белән уза. Без көрәшле данлы халык районда чираттагы көрәш ярышы уздырылды. Бүгенге көндә дөньяда 500 меңнән артык коронавирус инфекциясын юктырган кеше исәпләнә. Россиядә 845 кеше, Татарстанда 10 кешедә табылган. Шунысы куркыныч, соннар көннән-көн арта. Россия Федерациясе президенты Владимир Путин карары нигезендә 28 марттан 5 апрельгә кадәр эшләми торган атна игълан ителде. Ял көннәр өчен хезмәт хакы түләнәчәк. Чара коронавирустың тиз таралу куркынычын булдырмый калу өчен кабул ителде. Тормышны тәэмин итүнең барлык структуралары, медицина оешмалары, дарухана, кибет, банк һәм финанс хисапларын башкара торган оешмалар, транспорт, шулай ук барлык дәрәҗәдәге хакимият органнары эшләвен дәвам итәчәк. Узын яллар нәкъ менә авыруның таралу тизлеген киметү өчен каралган булуын кабатлап әйтәм, диде ул. Эшләми торган атна мәктәпкәчә белем бирү оешмаларына кагылмый. Шулай итеп, ата-аналар балаларын балалар бакчасына китерә алачак. Бу хакта коронавирус инфекциясына каршы көрәш буенча Республика оператив штабы эше турындагы брифингта Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Лейла Фазлыева хәбәр итте. Мәктәпкәчә белем бирү учреждениеләре эшен дәвам итәчәк. Республиканың тормыш көнкүрешен тәэмин итүче һәм үз эшләрен туктата алмый торган ата-аналар баланы мәктәпкәчә белем бирү учреждениесенә китерә ала, дип сөйләде Лейла Фазлыева. Коронавирустан саклану өчен гигиенаның гади генә кагыйдәләрен үтәүдә ярдәм итә. Шуның өчен һәр җирдә, шул исәптән безнең районда да дезинфекция чаралары көчәйтелде. Сүзне Гөлшат Галиякбаровага бирәбез. Район үзәге байлар сабасындагы күп функциялы үзәккә кеше һәр вакыт күп йөри иде. Гадәти көннәрдә көнгә 120ләп кеше кабул итсәләр, соңгы вакытта бирегә мөрәҗәгать итүчеләр саны кими төшкән. Илгә коронавирус инфекциясы үтеп керү биредә эшләүчеләрнең эш сәгатьләренә кабул итү вакытларына бүген тәэсир итмәсә дә, дезинфекция, саклык чараларына бик нык игътибар артты, ди дәүләт һәм муниципаль хезмәтләр күрсәтү буенча күп функциялы үзәкнең Саба филиалы начальнигы Алсу Бахманова. Ул бит инде аларның мәнфәгатьләрен саклап дип әйтәм инде, яклап монда зданиедә чиста булса, теге авыртуга юл куелмас дип уйлыйм инде. Бездә бит инде все-таки кеше күп килә көндәлек. Күп функциялы үзәктән Нурания Сәфәрова һәм Рузилә Шәкүрова эшисталыкны бу көннәрдә инде бинадагы дезинфекцияләүне дә тәэмин итәләр. Коронавирус үтеп кермәсен өчен күп төрле дезинфекцияләү чаралары даими, өзлексез китереп торыла. Ишек тоткалары, терминаллар, гомумән клиентлар еш ырына торган урыннарны 2 сәгатьтән 2 сәгатькә махсус сыйыкчалар белән дезинфекцияләп торабыз, ди Рузилә Шәкүрова. Безнең эштә инде булай да гел җыштырабыз, инде безнең кимендә инде үзгәрешләр булды. Без инде хәзер менә көнгә 2 сәгатьтән 2 сәгатькә ишек тоткаларын, кеше куллары кагылган өстәлесләрен инде кая кеше куллары кагыла, бөтен җирләрне сөртеп йөрибез инде. Хлор составында хлор булган, менә билезлар кулланабыз, шундый матдәләр белән соннар сөртәбез, ишек тоткаларын сөртеп чыгабыз инде. Шул көнгә 2 сәгатьтән 2 сәгатькә аларны эшлибез, аблай идәннәргә дә шул мәтәләрне салып, билезлар салып җавабыз, туалетларны инде шундый мәтәләр белән җавабыз тартабыз инде һәр вакыт. Шул ачып җилләтәбез, аннан соң ничә тапкыр ниләрне, тәрәзәләрне ачып җилләтәбез. Күп функциялы үзәккә мөрәҗәгать итүче клиентлар да саклык чараларына бик җаваплы карыйлар. Дезинфекцияләү эшләренең даими башкарылуы биредәге хезмәткәрләр өчен генә түгел, безнең өчен дә кирәк, диләр. Бу безнең өчен бик кирәк. Постоянно теге чистартып, җыштырып торсалар, чисталык бөтенебез өчен дә бик әйбәт, бик кирәк. Күп функциялы үзәктән соң район үзәгендә эшләп килүче Яшен һәм Рамазан оешмаларындагы вәзгыять белән дә танышып кайттык. Биредә шәфкать туташы булып эшләүче Ландыш Хәлилова соңгы вакытта дезинфекция чараларына игътибар бик нык көчәйтелде, ди. Яшен җәмгыятенең автобуслары күбрәк балаларны мәктәпләргә, ярышларга илтү, алып кайту өчен җаваплылар. Шоферлар медицина тикшерүе үткәннән соң гына рейска кузгала. Алар шулай ук маска, антисептик чаралар белән дә тәэмин ителгәннәр. Шәфкать туташы Ландыш Хәлилова белән берлектә автобуслар көнгә 2 тапкыр дезинфекцияләнә, һәр рейстан соң җилләтелә. Безнең Яшен Рамазан оешмаларында коронавирус инфекциясеннән саклану максатыннан халыкка профилактик чаралар турында аңлатулар алып барыла. Вирус һава һәм кул аша күчү сәбәпле
Кул биреп күрешүдән тыелырга, күп кеше җыелган җирләрдән медицина билгеләре кияргә, пычрак кул белән биткә кагылмаска, кулларны һәр даим юып торырга кирәк киңәш ителә. Коронавирусның тәүге симптомнары югары температура, ютәл, хәлсезлек, сулыш алу кыенлашу. Безнең оешмада 60-62 тирәсе шофер хезмәт күрсәтә. 24 аның мәктәп балаларын йөртүче шоферлар. Автобус шоферлары да бу чараларга бик җаваплы карыйлар. Чөнки коронавирусның кеше сәламәтлеге һәм гомере өчен бик куркыныч икәнен һәркем аңлады инде. Машиналарны көн сайын жуабыз инде иртә кич. Җилләтәбез, сөртәбез хлорлы ниләр белән, нәрсәләр белән, салфеткалар белән. Маскалар киеп йөрибез. Алыштырабыз маскаларны. Дезинфекция үткәрү өчен вируслы инфекцияларга карата кулланырга рөхсәт ителгән чаралар, дезинфекцияләүче матдәләр кулланыла. Ә дезинфекцияләнергә тиешле урыннар исә бинадагы барлык эшлекләр, ишек тоткалары, тәрәзә төпләре, тумбочкалар, өстәлләр, автотранспорт салоннары. Билгеле булганча, Казан Федераль университеты 19 марттан республикадан башка югары уку йортлары белән бер рәттән читтән торып укыту режимына күчте. Ректор Илшат Гафуров сүзләренә караганда, дистанцион укуда бүген 44 мең студент исәпләнә. Шуның берсе белән безнең иҗат төркеме танышып кайтты. Дистанцион белем алу халык өчен яңалык түгел. Аның тарихы 1836 елда Лондон университетында башлана. Шуннан бирле ул актуаль һәм бүгенге көнгә кадәр үз-үзен аклаган белем алуның бер юләнеше. Филология һәм мәдәният-ара коммуникация институты татар филология факультетының 5-нче курсында белем алучы райондашыбыз Айнур Ибраһимов илдә карантин игълан ителү сәбәпле бу көннәрдә ерактан торып белем ала. Без дистанцион укуга күчтек, барлык дәресләрне дистанцион алып барабыз. Барлык дәресләрдә безнең расписание форматында алып барыла. Ничек без моңа кадәр укыдык, шул ук вакытларда безнең дәресләр алып бара. Biz дәресләрне айрым кушымта аркылы алып барабыз, Microsoft Team дигән. Анда безнең укытучылар белән видеосвязь оештырыла һәм шунда без үзебезнең эшләгән материалларыбызны урнаштырабыз һәм шулай укытучылар белән без шуннан дәресне алып барабыз. Укытучылар безгә видео форматында дәресләрен сөйлиләр. Электрон университет системасында һәр студентның шәхси кабинеты бар. КФУның үз укыту платформасына 1700-дән артык цифрлы мәгариф ресурсы урнаштырылган. Дистанцион белем алуның төп шарты заманча таләпләргә җавап бирә ала торган компьютер техникасы, интернет челтәре, аерым бүлмә. Айнур буларның барысына да ия. Ерактан торып белем алу аудиторияда укудан күпкә үзгә ди ул. Бигәллән зур аермасы юк, ләкин бәрбер дә үзеңнең одногруппникларың белән, үзеңнең укытучыны күреп, шын аралашу ул күпкә уңайлырак дип саныйм. Һәм шулай ук аудиторияда уку күбрәк җитдилерәк санала һәм өйдә укуганга караганда. Уңай якларына килгәндә инде без өйдә бәрбер дә күңелгә якынрак, өйдә әни пешергәнне ашап, иде иркендә ансы җайлырак. Дистанцион укуның киләчәге бик зур, чөнки студентка бер юлы төрле уку йортында белем алу мөмкинлеге булачак, һәм аның өчен шәһәрдә яшәү таләп ителми. Ләкин барлык материал үзләштерү укучы җилкәсенә төшә. Ерактан торып белем алу белән аудиторияда укуны сайлау мөмкинлеге булса, кайсысына өстенлек бирер идең дигән сорауга Айнурның үз фикере бар. Мин аудиторияда укуны сайларым, минем өчен ул кулайлырак. Соңгы мәгълүматлар буенча Казан Федераль университетында дистанцион укулар 6 апрельгә кадәр дәвам итәчәк. Коронавирусқа бәйле рәвештә ялгыз яшәүче өлкәннәргә ярдәм күрсәтү мәсьәләсе мөһимнәрдән санала. 65 яшьтән узган кешеләргә вирус юктыру куркынычы зур. Өлкәннәребез пандемия вакытында мөмкин кадәр өйдә торырга өстенлек бирсен иде. Мәктәп укучыларының исә язгы каникулы күбесе аны файдалы итеп уздыра. Бу көннәрдә Шәмәрдән волонтерлары Сәлия Хәмиджанова да булып кайтты. Яшлык яшьләр оешмасы каршында эшләп килүче ирекле волонтерлар бүген Сәлия Хәмиджановага килде. Максатлары үй эшләрен башкару. Иң элек алар күрешеп, аның белән якыннан таныштылар. Әби тумышы белән Күкмара районының Тарлау авылыннан Шәмәрдәнгә 60-нчы елда күчеп килгәннәр. Ире 1989 елда вафат була. Улы һәм кызы инде бакыйлыкка күчкән. Оныклары читтә Норильский шәһәрендә яши. Соңгы вакытта шау-шу тудырган коронавирус пандемиясы айрыша өлкәннәрне борчуга салды. Ник дигәндә нәкъ алар риск төркеменә керә. Мин Алла сакласын дип утырам инде без нәрсә. Мин инде 2 генә класс укыган, мин бик нәрсәне белмим дә инде. Шул теге ниләрне карыйм, тояның нокталарын карап утырам инде.
Ана шул вакытларда башында ишетәм инде, тыңлап торам. Шуларны карап, алай кинолар ниләр караганым юк, карамыйм кинолар, башыма ярамый. Хәзерге тормышымнан зарланып бер файда да юк, зарланмыйм. Пенсиямны алып торам, ашарга алып кайталар. Җитешкәндә алар пешерә, җитешмәгәндә чәй кайнатып эчәм, ботка да пешереп алам шунда. Ну, бик рәхәт түгел, яңгызлыкны үзең беләсең. Азык-төлек дарулар алып кайту, коммуналь хезмәтләргә түләү буенча ярдәм күрсәтүне социаль хезмәткәр Любовь Абросимова башкара. Атнага 2 тапкыр килеп, вак-төяк эшләрне эшли. Хезмәткәр генә түгел, ул инде әбинең якын туганына әйләнгән. Ярдәмгә килгән волонтерларны күргәч, ул да сөенде. Җиде әбине үз кул астында тәрбиялибез, Аллага шөкер. Бик әйбәт, әбиләрем бик әйбәт. Нормально каршы алалар, нормально затып калалар. Әбиләремнең яшьләре зур инде. 90-ны үткәннәр дә бар, 90-га җитә торганнар да бар. Менә шушы Сәлия апайымны быел 90 торабыз, Алла бирсә. Любовь Абросимова тәрбияли торган тагын берничә әби бар. Бик еш зәңгәр экраннардан күрсәтелүче вирустан алар хәбәрдар. Берникадәр борчуга салды ди. Чыгып бик йөрмиләр инде. Мин алып киләм бөтен продукцияны дагын. Сораган бөтен әйберләреннән канәгатьләндереп торам, Аллага шөкер. Үзләре бик канәгать минем эшләвемнән. Вирустан әбиләр борчыламысың, нәрсә дип сөйлим? Борчылалар инде, нәрсәсен олы яшьтәгеләргә ләгә икән ул диләр инде. Борчылалар. Аларны инде юатабыз. Була, үтә, Алла бирсә дибез инде. Алар шуннан канәгать булып калалар инде. Кар көрәү, бакча юлын ачу һәм идәге башка эшләрне волонтерлар теләп башкарды. Каникул вакытын егет-кызларыбыз менә шулай изге эшләргә баетып, мәгънәле итеп уздыра. Өстәвенә бу әле хезмәт тәрбиясе ди җитәкчеләре Алиса Гомарова. Безнең яшьлек яшьләр үзәге каршында добровольский центр волонтер эшләп килә инде. Безнең монда Шәмәрдән бистәсендә 30-га якын волонтерыбыз бар. Без инде волонтерларны 6-нчы сыйныфтан алып 11-нче класска кадәр җыябыз. Монда инде безнең исеменнән күренгәнчә волонтер ирекле ярдәм күрсәтүче бит инде ул. Нәкъ менә кем теләк белдерә, шуларны үзебезгә кабул итәбез. Без инде айлык план төзеп куябыз. Ай дәвамында бизнес эшләргә тиеш. Һәм инде безнең шушы айлык планда менә шушы өлкән яшьтәге кешеләргә без инде булдыра алганча 2-3 мәртәбә барып булышырга тырышабыз. Һәм хәзерге вакытта менә каникул вакытында инде моны белән генә чикләнеп калмыйбыз. 5-6 шулай булдыра алганча күбрәк йөрергә тырышабыз, чөнки өлкән кешеләргә хәзерге көндә ярдәм безнең тарафтан бик кирәк. Biz инде менә кыш көннәре кар көрәп, төрле хуҗалык эшләрендә ярдәм итәбез. Шулай инде өйдә менә кызларыбыз безнең өйдә посуда юрганда, вак-төяк эшләрне тузан сөртергә шундый эшләрдә булышабыз инде. Бүгенге көндә Шәмәрдән бистәсендә ялгыз һәм ярдәмгә мохтаҗ 68 кеше бар. Аларга 11 социаль хезмәткәр ярдәм күрсәтә. Коронавирус пандемиясы белән бәйле рәвештә районда ялгыз яшәүче өлкән яшьтәге гражданнарга, инвалидларга кирәкле ярдәм күрсәтү өчен оештыру буенча кайнар линия телефоннары эшли башлады. Бүгенге көнгә 2 ялгыз яшәүче райондашыбыз мөрәҗәгать иткән. Шалтыратуларны кабул итү вакыты һәм телефон номерлары белән экранда таныша аласыз. COVID-19 вирусы мәкерле авыру. Шөкер, Саба районында бүген тынычлык. Шуңа аны профилактикалау, чирне йоктырмау усулларын без даими кулланырга тиеш. Бу хакта Саба районы үзәк шифаханәсенең эпидемиология мәсьәләләр буенча баш табиб урынбасары Резида Фәттахова сөйли. Безнең районда бүген 24 мартка авыртучылар юк. Наблюдениедә торучы врачлар, медсестралар карап тора, фельдшерлар безнең авылларда даган бар. Алар барысы 21 кеше. Бу сан көн сайын үзгәреп тора инде, өстәле бу инкубационный периодта чыккачтан кимиләр алар. 14 көн буенча кайтканнан 14 көн буенча алар безнең наблюдение астында тора. Аларның самоизоляция булырга тиеш инде. Бу нәрсә самоизоляция алар кайтуга, шителдән кайтуга безгә бүтән җирдән хәбәр килмәсә дә, алар хәбәр итәргә тиешләр. Безнең регистратурада телефон 2-35-40. Шул телефонга без шул илдән кайттык, шушы көнне дип хәбәр итеп, аларга больничный ачыла, дистанционный больничный ачыла. Алар аның өчен күрсәтергә тиешләр паспортны җибәрергә, паспортның беренче бите һәм штамплы бите, һәм әгәр дә билетлары, посадочный талоннары булса, ул да күрсәтә инде. Шуның буенча дистанционный гына больничный ачыла. Больничный ачыла 14 көнгә.
шушы бу 14 көн ичинде алар куядыр чыгып йөрергә тиеш түгел. Самоизоляция шуннан гына алар өйдә генә тора. Контактка кирми, күршеләргә, туганнарга барышмыйлар, йөрешмиләр, аларга да килмиләр. Шушы 14 көн ичинде өйдә торып, әгәр дә кирәк әйбер бар икән, аларга китереп бирергә тиеш була инде туганнары, иптәшләре. Әгәр дә чыгып йөреп кемнегәдер юктыралар икән, уже аның наказаниялары да бар инде. Куркынычлыгы бигрәк тә өлкән яшьтәге 60 яшьтән өлкән кешеләргә һәм хронический төрле ширләре булган кешеләргә бу куркыныч һәм шуның өчен аларга тәкъдим итәсе килә инде. Кирәксә, кирәкмәсә, кеше күп җирләргә чыгып йөрмәскә. Андан соң ансы бөтен кешегә инде еш кулларны юырга, пычрак куллар белән битләргә, күзләргә, бурыннарга тотмаска, аның өчен кул жуа торган җир булмаса, ул кырыйда үзләре белән антисептик һәм влажный салфеткалар дезинфицирующий булырга тиеш. Һәм бүлмәләргә килгәндә ул еш җилләтергә кирәк һәм шул ук ишек тоткаларын төрле кешеләр күп була торган җирләрдә еш дезинфицирующий әйберләр белән сөртеп торырга кирәк инде. Бүгенге көндә безнең шушы коронавирус буенча да, андары грипп белән ОРВИ даган сезоны бара. Безнең больницада карантин. Шуңа күрә карантин булгач, ятучылар янына ятучылар хәл белергә килүчеләрне әйтәсе килә, телефоннан гына хәл белеп торырга, инде бик кирәк әйберләре булса гына передача иттереп ансын бирергә. Бу чорда поликлиникада инде безнең тоже карантин түгел, но массовый плановый медосмотрларны, диспансеризацияларны тоже туктатып торабыз без. Мондай больнияларны гына кабул итәбез инде. Оснащенность барайы. Аның өчен безнең инфекционный каралган инде, әгәр дә андый больной килеп чыга икән, переходный гына не була, в основном без соларга тиеш уже республиканский инфекционная больница, но сразу анда җибәрелмәгәндә безнең инфекционныйда боксированный палата бар. Анда каралган шушы әйберләр. Пандемия вакытында халыкның үз-үзен тотышы хакында чыгарылган кануннарны үтәүне хөкүмәт, шулай ук җирле хакимият һәм контрольлек итүче органнарда таләп итеп куя. Аларны үтәмәгән очракта штрафка тартылу куркынычы хакында кисәтәләр. Коронавирус дөньяга таралган җир. Башкаларга юктырма максатларында шартларны төгәл башкарга кирәк ди Саба районындагы Роспотребнадзор идарәсенең Татарстан Республикасы буенча территориаль бүлек җитәкчесе Рәшит Фатыйхов. Главное паникага биришмәскә. Паникага биришмәсәң, без аны җиңеп чыгабыз. Аллаһка шөкер, бөтенесе Саба районында әйбәт бара, бөтен службалар әйбәт эшли һәм бөтен кайткан кешеләрне без күзләп, барлап, бөтен спискларын табып, бөтенесен меднаблюдениегә бирәбез предписание больницага. Бу списклар кайта таможнядан кем шитлне кисеп чыга безнең якка. Шуңа күрә мин сорарым халыктан кем шитледән кайткан иң беренче чатта я больницага, я Роспотребнадзорга үзегез звонить итеп, гарячилегенә, үзегезнең кайдан кайттыгыз һәм кайсы көнне кемнәр кайтты дип звонить итсәгез бик әйбәт булыр. Чөнки ул таможнядан 1-2 көн соңрак калып кайтырга может. И больничныйдагы 1-2 көн соңрак алырга может. Менә кайткан кешеләр бөтенесе больничный бирелә, алар өйдә утырырга тиешләр. Мәсәлән, ул кеше чыгып китә икән, без ишетәбез икән, я больниц фельдшерлары, медсестралары әйтә икән безгә, что ул өйдә утырмый, я полицейскийлар безгә мөрәҗәгать итә икән, что алар өйдә больничны сакламыйлар икән. Без уже административ чаралар күрергә тиеш. Ул законда язылган. Мин шул чакта авыл советы рәисләренә мөрәҗәгать итәргә, сез авылда күбрәк буласыз, часто буласыз, бөтен кешене беләсез. Авылга кайткан шитледән кешеләрне күзәтеп торыгыз. Зинһар өчен урамнарга чыгып йөрмәсеннәр. И менә бүгенге көндә каникул бирелде. Каникулда, аннан соң продолжение каникулы Шуны мөрәҗәгать итәргә ата-аналарга, балаларны кибетләргә, массовый мероприятиеларга йөртмәскә тырышыгыз. Һәм безнең Татарстан правительство чыгарды указ, что 20дән артык мероприятиелар уздырмаска, то есть җыелышларны, массовый мероприятиеларны, развлекательный мероприятиеларны уздырмаска 20 кешедән артыграк җыела торганнарны. Минем басым ясап әйтәс килә. Күрешергә, кул бирмәскә тырышыгыз. Теге
кайсы бер вакытта ките кочаклашып, үбешеп күрешәләр. Ул да кирәк түгел. Безнең татар халкында элекке традиция бар. Ассаламу алейкум, ассаламу алейкум. Ул 1 метрдан да әйтеп була ул сүзләрне. Хәзер башка темалар хакында. Сабыр районында язгы көзгү чорда үтә торган авыл хуҗалыгы ярминкәләрен райондашларыбыз һәр вакыт көтеп ала. Узган атна ахырында үткән ярминкә һәм Нәүрүз бәйрәмнәре дә елдагыча тыныч, имин булды. Саба халкы ярминкәләргә иртәнге сәгатьләрдә үк йөрергә ярата. Моны сатучылар да яхшы белә. Арча районында талкыш кәләве ясаучы Зөһрә Сәләхова да иртән үк килеп җиткән һәм күпмедер продукцияны сатып та өлгергән. Талкыш кәләве бик исез ризык, бик исе килеш ясап, формалаштырып өлгермәсәң катып та китә. Зөһрә әйтүенчә, сату алу өчен Instagram бик зур мөмкинлекләр бирә. Ярминкәләргә йөрү, тәҗрибә алмашу, сатып алучының ихтияҗын өйрәнү дигән сүз. Өстәвенә Зөһрә бәяне дә гади урта хәлле сатып алучыларны күздә тотып куя. Шушы талкыш кәләвен мин өйдә ясыйм. Бу домашний дип атала инде минем әймәт. Талкыш кәләве ул татарское национальное блюдо. Аны Татарстанда ясаучылар да бер 10 гына кеше. Ул потому что бик капризный, бик авыр ясала торган, иң авыр блюдоларның берсе булып тора. Шуның өчен мин инде кызыксынып, мин үзем булай укуым буенча повар с высшим образованием, әймәт, технолог общественного питания. Һәм мин үзем дә кызыгып ясарга өйрәндем. Аның өчен минем өчен авыр әйберләр үзеннән үзе кызык, менә ничектер име. Кеше белмәгән әйберне ясыйсым килде инде. Райондашыбыз Гүзәл Федорованы без көчле ихтиярлы, үз куллары белән моторлык тудыручы хатын-кыз дип беләбез. Кибеттәге бәя һәм сыйфатны чагыштыргач, кызлар өчен чәч резинкалары һәм башка төрле аксессуарлар ясый башлый. Дөресен әйткәндә юк, көнгә шул 3-4 сәгать кенә йокы керә. Шушының белән основной заработок булгач инде, шушының белән эшлибез. Көне-төне иптәшем балаларны карарга ярдәм иткән хисаптан шушының белән мин көне-төне инде эш белән шөгыльләнәм. Пешән, салам, утын, һәр төрле ашлыкларга һәр ярминкәдә сорау зур була. Районыбызның авыл хуҗалыгы предприятиеләре барсын да мулдан алып килгән иде. Бәяләрнең кыйммәтләнмәвенә сөенеп, ярминкәгә килүчеләр аларны бик тиз алып та битерде. Бәяләргә килгәндә борчакның килограммы 12 сум, сулы 8 сум, бодай һәм бәрәңге 10 сумнан сатылды. Сүз уңаеннан бодай һәм борчакка сорау айрыша да зур булды. Без күбрәк бодай алып килдек, борчак алып килдек, арпа алып килдек. Әзрәк солы һәм фуражаны 5 төрле. Ярминкәгә килүчеләр бикләп авыл сөте, каймак, утырту суганы, ит сатып алды. Бар, хәзер инде ничә елдан бирле менә шулай ярмаркаларга продукцияларын алып чыгып торалар бит инде. Спрослары бар. Сатып алучылар товар күплегеннән дә, бәяләрнең кыйммәтләнмәвеннән дә канәгать иде. Чыгабыз, Аллага шөкер чыгабыз. Көтүп алабыз әле. Тыңлап вакытында чыгар тырышабыз. Менә суганнар алдык, ит алдык. Аллага шөкер süt алдык. Авыл sütü. Бик әйбәт. Бик рәхмәт. Менә шулай оештырганнар өчен Аллага шөкер. Бар әйбердә бар. Пенсияны биреп торалар. Без чыгып алып торабыз. Аллага шөкер. Менә мәсәлән мин ит кирәк дип чыктым инде. Бу араларда Ильвиналарда ит күренмәде. 300 та инде. Авыл süтләре килә. Менә суганнар бар, сивуклар. Ел сайын без чыгабыз. Вот потому что ярмарка чыккач, арзан бәядән товарлар алып була, свежий товарлар. Поэтому ел сайын без чыгабыз. Кыз көне дә, яз көне дә. Ярминкә мәйданы белән янәшәдә үк Нәүрүз боткалары пеште, кыймаклар чыжлады, самавырлар кайнады. Иң тәмле Нәүрүз боткасы биредә диделәр бәйрәмгә килүчеләр. Мондагысы шул кадәр тәмле була, изелеп пешкән була. Менә ошан сайын ошысы килеп тора. Киләсе елга да тәмле итеп барыбызга да бергә саулык, сәламәтлек белә, тынычлык белә, ширләр күрмичә ошарга язсын. Барыбызга, балаларга да, оныкларга да, кияү киленнәргә дә, туганнарга да, дусларга да, барлык Татарстан халкына. Соңыннан күңелле Нәүрүз тамашасы һәм спорт ярышлары булды.
Язгы каникуллар чорында, ягъни 19 марттан 31-нә кадәр республика территориясында Дәүләт автомобиль инспекциясы балалар юл транспорты имгәнүләрен кисәтү буенча бала төп пассажир дип аталган чаралар комплексы уздыра. Бу чорда юл патруль хезмәте руль артында утыручыларның балаларга булган игътибарын тикшерүгә зур әһәмият бирәчәкләр. Шушы акция кысаларында безнең Сабай телевидениесе иҗат төркеме ЮХИДИ хезмәткәрләре белән рейдка чыкты. Раилә Галявина хәбәре. Собаның шоколад балалар бакчасына илтүче юл бу. Иртәнге 7 тулып китте. ЮХИДИ хезмәткәрләре чираттагы рейдта. Бүгенгесе бала төп пассажир акциясы кысаларында. Иртән балаларын бакчага илтүче әтиләрнең, әниләрнең кагыйдәләрне ни дәрәҗәдә үтәүләренә игътибар ителә. Кызганычка каршы балаларын махсус утыргычта йөртмәүче, куркынычсызлык кайышын эләктермәүчеләр дә бар. Жалко, кресла отырмайды. Әлеге акция негізінде енді біз өзіңіз көріп тұрасыз, рейдларға шығабыз. Рейдларға шыққан вақытта енді біз шоферларның балаларның мақсус орындыққа отыруын тексереміз. Бүгінде біз екі шондай нарушение белгілеттік. Шоларға енді біз 12-де 23 6 үшінші білен обязательно біргітме түсідік. Әлеге біргітме негізінде 3000 теңге штраф салына. Шулай күнде біз шоферларның пешеходный переходта жол жеулерге бермеуіне тексереміз. Аларға енді біз 2500 штраф салабыз. 2020 елның 2 айында Татарстан Республикасында балалар катнашында 59 юл транспорт хәрәкәте килеп чыккан. Аларда 3 бала үлгән, 65-е тән җәрәхәтләре алган. Пассажир балалар катнашында юл транспорт вакыйгалары санының артуы Дәүләт автомобиль инспекциясы инспекторларында аерым борчу тудыра. Һәм алар бу хакта кисәтеп бүген балаларның үзләренә буклетлар, китаплар тараттылар. Менә монсы сезгә креслода утырып йөргән өчен кагыйдәне бозмаган өчен әти-әниләрегез белән бергә эшләрсез ичендәге заданияларны ямагыз. Һәм сез сезгә памяткалар әйтүләргә укырсыз, яме? Рәхмәт, хәерле юллар. Бала төп пассажир акциясында родитель әти-әниләргә шушындый буклетлар тараттык. Бу буклетларда инде, мәсәлән, әти-әниләр өчен дигән, анда инде әти-әниләр белергә тиешле гади генә кагыйдәләр язылган. Алар шушы кагыйдәләр белән танышалар. Шушы кагыйдәләрне инде аларга таба үтәсеннәр иде. Аннан соң без балаларга шушындый китаплар таратабыз. Бу китапларда инде төрле кызыклы рәсемнәр бар, биремнәр бар. Шушы юл йөрү кагыйдәләре буенча алар инде шушы китаптан шушы биремнәрне инде әти-әниләре белән берлектә эшләп үтәсеннәр дип әйтәсе килә инде кагыйдәләрне бозмыйча әти-әниләрдәген балалар белән берлектә үтә бирсеннәр иде. Үз балаңны автомобильдә йөртү иминлеге тулысынча әти-әниләрдән тора. Чөнки нәкъ менә балалар юл хәрәкәтендә катнашучыларның иң кадерле категориясын тәшкил итүчеләр. Балалар өчен машинада йөрү җайланмаларын куллану баланың имин йөрүенә нигез булып тора, ди Гөлия Гыйләҗиева. Ул 4 һәм 2 яшьлек кызларын машинасында бардык махсус утыргыч белән генә йөртә. Әйе, 2 балада кресло бар, Аллага шөкер алып куйдык. Ни өчен дигәндә, балаларыбызның сак, имин булуы безнең үзебездән тора бит инде ул. Шуңа күрә үзебез сакларга тиеш, беренче чиратта үзебез бөтен таләпләргә туры китереп эшләргә тиешбез инде. Шулай туры китереп йөрергә тиешбез. 2 балада креслода йөри. 19 марттан 31-нә кадәр дәвам итәчәк бу акция дәвамында ЮХИДИ хезмәткәрләре тарафыннан төрле чаралар оештырыла. Инспекторлар балалар бакчаларында, автотранспорт предприятиеләрендә кисәтү, аңлату әңгәмәләре алып баралар. Очрашулар, акциялар уздыралар. Ата-аналарны юлларда уяу булырга чакыралар. Шоферларга игътибар бирергә кирәк инде, балаларны махсус урындыкка утыртырга, аларга ремень токтырга. Алар инде үзләре тагалмаслар инде. Үзләре токтырга кирәк инде. Алга урындыкта инде пассажир урындыгында 12 шәһәрлек махсус урындык булырга тиеш. Артта 7 шәһәрлек махсус урындык, 7 яшьтә инде ремень тагырга тиеш. Адаптер гамәлдән чыкты. Инде сидушка безнең арттагы сиденьдә гына рөхсәт ителә инде. Алда только полноценный автокресло.
Узган 2019 елда безнең Саба районы биләмәсендә балалар зыян күрүе белән 2 юл транспорт һәлакәте теркәлә. Бәхеткә аларда 2 бала тән җәрәхәтләре белән котылалар. Быелның бу көненә мондый фаҗигаләр булмавы шатланырга җирлек түгел. Иң мөһиме булдырмау өчен булган кагыйдәләргә буйсыныйк. Бала төп пассажир икәнен онытмыйк. 2020 елгы минем шәҗәрәм генеалогик тикшеренүләр республика конкурсының муниципаль этабы тамам. Нәсел шәҗәрәсе традицияләрен торгызу, гаилә кыйммәтләрен саклауга ярдәм итү булар конкурсның төп максаты иде. Нәтиҗәләр нинди? Сорауга җавап Әлфия Мөбәрәкова сюжетында. Нәсел традицияләрен саклап калу һәм үстерү, гаилә элемтәләрен һәм буыннар бәйләнешен ныгыту, Татарстан һәм гаиләң тарихына карата кызыксыну үстерү, тарихи аңг формалаштыру һәм ватанпәрвәрлек хисе тәрбияләү. Шулай ук архив материаллары белән эшләүгә, тарихи әдәбият һәм туган якны өйрәнү буенча әдәбият укуга җәлеп итү һәм Татарстан Республикасы архив эше буенча дәүләт комитетының минем шәҗәрәм генеалогик тикшеренүләр республика конкурсының район туры тәмамланды. Конкурска барлыгы төрле номинацияларга 26 эш килде. Алар арасында 1-нче сыйныфтан 11-нче сыйныфка кадәр укучылар 3 этапка бүленеп көч сынашты. Мәртәбәле жюри эшләрне бик кызыксынып карады. Араларында чын мәгънәсендә зур төгәллек белән башкарган зур хезмәтләр бар иде. 1-нче төркем биремендә иҗади эш, нәсел агач рәсеме, аңлатмалар белән фотоальбомнар, коллажлар, схема плакатлар, табигый материал һәм туқыма файдаланып, күләмле эш башкару шарт итеп куелган иде. Буларның барсында төгәл үтәгән Саба гимназиясының 1-нче сыйныф укучысы Мәликә Рөстәм кызы Садриеваның эше барлык жюри әгъзаларын таң калдырды. Һәм аның хезмәте район турыннан узып, республикада катнашачак. 2-нче төркем иҗат эшендә 1-нче урын Саба гимназиясы укучысы Сөмбел Рафис кызы Юнысовага бирелде. 3-нче төркем иҗат эшендә монда инде 9-нчы һәм 11-нче сыйныф укучылары катнашты. Шәмәрдән лицейннан Шулпан Дилюс кызы Валиуллина, Иргиз Динар улы Гыйлфановларга тиңнәр булмады. Алар икесе дә 1-нче призлы урынга лаек булдылар. Жюри шулай ук башка эшләргә дә призлы урыннарны билгеләде. Район күләмендәге конкурста катнашучыларны бүләкләр көтә. Узган атнада су асты кемәсендә хезмәт итүче диңгезчеләр көне уңайыннан милли көрәш ярышлары уздырылды. Бәйге Байлар Сабасы спорт комплексында 2004 елгы һәм аннан да кече яшьтәге яшүсмерләр арасында үтте. Ачылыш тантанасы концерт номерлары җитәкчеләр чыгышы белән башланып китте. Иң элек яшь көрәшчеләргә Саба муниципаль районы башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов мөрәҗәгать итте. Барыбызны Саба муниципаль районы башлыгы Иннехана Фрейсон исеменнән тәбрикләп китергә, сезгә барышыгызга да исәнлек, саулык Алла бирсә, матур көрәш, имгәнмичә, матур гына иттереп, шушы бәйрәмнәрне үткәреп җибәрергә язсын. Районның спорт һәм яшьләр эшләре бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов бу бәйрәм уңаеннан милли көрәш бәйгесе 2нче ел рәттән уздырыла. Башта без волейбол ярышлары да үткәреп карадык. Шулай да иң яхшысы көрәш дигән нәтиҗәгә килдек ди. Алга таба бу ярышларны районнары үткәрергә хыялланабыз. Дәвамлы булсын дип әйтәскә ярышлар. Инде монда торган көрәшчеләргә бер теләк, күп еллар үткәч, менә шушы рәтләрдә бастырырга язсын сезгә, кемнәргәдер моряк, подводник булып, шушылар белән, менә шушы агыйларыгыз белән каршыда торган көрәшчеләрне тәбрикләргә, сәламнәргә язсын дип әйтәсе килә. Барыгызга бик зур рәхмәт, бүгенге ярышта көчләр җиңсен. Чараның иң мәртәбәле кунаклары Хәрби диңгез флотында хезмәт иткән ветеран райондашларыбыз. Алар исеменнән Вакыйф Җәләлиев чыгыш ясады. Нәкъ сезнең вакытта шушы итеп көрәшне башлап җибәргән малайм инде. Сабаның бандыклы көрәшчеләренә җыйналып, җәмгыятьләр рәсеменнән сезнең барыгызга да уңышлар телим. Хәүф-хәтәрсез генә көрәшеп,
әйбәт урыннарга лайык булуыгызны теләп калам. Барыгызга да зур рәхмәт килгән өчен. Келәмдә барлыгы 64 көрәшче бил алышты. Алар арасында Идел буе федераль округында ирекле көрәш буенча 2нче урынны алып кайткан Азалия Семенова бар иде. Һәм ул 75 килограмм үлчәү авырлыгында 1нче урынны яулады. Башка җиңүчеләргә килгәндә 24 килограмм үлчәү авырлыгында Ибрахим Исмагыйлов, 27дә Замир Хасаншин, 29 килограммда Азат Мусин 1нче урынны алды. 36 килограмм үлчәү категориясында Булат Абдуллин, 43дә Динияр Хазбиев, 46 килограммда Ильфар Габдрахманов, 50дә Рамил Гатауллин, 55 килограммда Нияз Халиуллин, 65 килограммда Булат Яруллин батыр калды. 75 килограммнан югары үлчәүдә Рифат Ахунҗанов җиңде. Команда зачетында 3нче урында Шыңарлылар, 2нче урынны Соба командасы яулады. Соба баш командасы призлы 1нче урында. Җиңүчеләргә мактау грамоталары, акчалата бүләкләр тапшырылды. Хөрмәтле телевизор караучылар, бу атнада сезгә җиткерәсе яңалыкларыбыз менә шулар иде. Кыска вакытлы реклама чыгарылышыннан соң җирле бүләк тапшыруы урын алачак. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз.